Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Кадерле Башкортостан халкы. Һәм бүгенге көндә мин мөрәҗәгать иткем килә безнең халыкка. Бер иң төп мәшәкать һәм проблема менән, бәла менән. Уныһы ла булһа, ошол аракы эсеү, эскеселек проблема. Моны мисаллар китерәйек. Һәм һорау кешеләргә, күп кешеләргә. Минең өчен һаман да ошыга кадәр сер булып кала. Ошыга кадәр бер йомак. Ни өчен адам балаһы, кеше ул биология силсиләһендә һәм икенче хайвандардан аерылып торган бер адам акылы менән аерылган, кешенең иң нык айырган, кешене икенче хайвандардан айырган хадат ул фикер итү. Һәм иң акыллы йер йөзенең вәкиле ул кеше, уныһы ла булһа үзен мәҗбүри итеп, көчләп, аракы эсеп, бер суска рәвешенә нигә кертә икән. Ошо йомгакка мин һаман да, ошо һорауга йомгакка мин һаман да җавап таба алмыйм. Моны күпме генә күрәбез, моны ошол корпоративтар үтеп китте. Ошо корпоративтар вакытыннан булгандан һуң күпме кызык видео язмалар сыга. Кешенең шул эсеп, итереп кутырган хәлендә бик сәер хәлләргә тарагандары, ничек улар бер хайван суска һәм салаттарда яталар, ничек катын-кызлар үзләренең намысларын югалтып, теләһендәй куркыныч эшләргә барып юлыккандары. Ошо көндәрдә. Һәм буны алайык икән ошо һуңгы вакыйгаларды. Ул булһа ла безнең Баймактагы хәл, егетләр хугышып киткәндәр, эске аркагында. Ул булган Белоретта аңлашуу мансанлыктар, эске аркагында эсеше бер-берен яберләп, кешеләр шундый конфликтка барып итте. Ул булган безнең Учалы районында һуңгы 2-3 атнала нимә генә булып үтмәне. Бөтәһендә лә катнашкан төп рольдә ул уйнай ул аракы. Ире катынын сәсә Навруз авылында, Учалы калаһында бер эсеп кайтып, кәләшен атып үлтерә, күршеләрен атып үлтерә, һәм полиция хезмәткәрен дә атып үлтерә, һәм үзен үзе үлтереп куя. Күпме кеше шул вакытта, күпме балалар етем калды. Күпме кеше кемдер кәләшсез калды, кемдер ирһез калды. Шу аракы өчен генә. Күбеһе әйтә, аракы моны әдрәк кенә эчсәң, кәефте күтәрә бара, безнең тәнгә, безнең сәламәтлеккә мәнфәгать килтерә ди. Буны кем дә аракы эсеп, бүгенге көндә яки аракы хатып уңыштарга өлгәшкән. Бер кешене дә мин белмәйм, аракы эскән дә бөек галим булып киткән. Аракы эскән дә бөек спортсмен булып киткән икән. Аракы эсеп көне-төне тәгәрә биреп аракы эсәлә, бөек бизнесмен булып киткән икән. Юк ундай кеше. Бер мисал, алып килегез берәй мисал миңа. Юк ундай. Хәзер әлбиттә кемдер әйтер, кемдер языр, ана галим көн һайында әзрәк эсеп торган дип. Ломоносов һәм. Әмма карайык без. Кемдә кем, әлбиттә ул әйтелмәгән, ул тәгәрә биреп эскәндә ондай мисалдар бардыр. Әмма бик әз. Һәм ул бик әз эскән кеше булгандыр. Һәм алай кем аракы хатып, кем аракы магазиндары тотып, яки аракы эшләгән заводтар тотып бәхетле булганын. Карагыз, бөтә җирдә лә кем аракы менән шөгыльләнгән, уның тормышы бик кайгылы бөтә. Яки балаһы үлә, яки үзе үлә, яки тагыла берәйнди мәшәкать хәлгә калып, яки уйлана, яки уйланмаган кеше инде моны кыямәт көнендә үзенең әҗерен аласак, Алла Тәгалә үзенең газабын аласак. Чөнки бу аракы су бик зур гынахтардан берәһелер.
Һәм мөселман буларак әйтәң, ташта буны Алла Тәгалә бит харам кылган. Ярамый эсәргә тиһәң, улар әйтә, "Улайдырак кенә эссәң файда була бит" дип әйтә. Алла Тәгалә Коранда әйтә. Коранда әйтә: "Әйт минем кешеләргә йеткер, я Мухаммад" ди. Был уендарда, азартный уендарда һәм аракыла кешеләр өчен бик зур зарар һәм әзрәк кенә файдаға бар ди. Әмма зарарлыгы күбрәк. Алла Тәгалә әйтмәй бит, был бөтәһе бер файдаһы ла юк дип. Әйтә, файдаһы бар. Файдаһы бар. Әмма зарарлыгы күбрәк. Шуның өчен уны Алла Тәгалә харам кылган. Һәм тагы бер мисалда әйтеп үтәм. Күпме мына статистиканы алганда, күпме ДТП-ла кешеләр эскелек аркагында үлә. Эсеп кеше икенче кешене тапатып китә. Кемнеңдер әсәһен, кемнеңдер кызын, кемнеңдер улын, кемнеңдер атаһын, кемнеңдер якынын. Ул бит куркыныч эшләр, халык, ул бит куркыныч эшләр. Күпме авылда кешеләр үлә. Мына яңарак кына һанап каранык, һәрбер авылда бер үк статистика. Мин авыл халкына мөрәҗәгать иттем күбрәк. 60 яшьтән 50 яшьтән улырак ирләр юк авылда. Юк, бөтәһе эскедән үлгән. Бөтәһе эскедән үлә. Яки эске, яки эсеп атыла, яки эсеп тагы бер хәлгә тарый. Куркыныч эшләргә юлыгып, әрәм булып куя. Эскелек аркаһында. Һәм яңарак кына бер авылды һанап карап, 20 яшьтән 40 яшькә тикилем генә яшь егетләрнең араһыннан 40 кешене исәпләнек. 40 кеше, 40 яшь кәләш алып, балалар үстереп, мәнфәгать килтереп илгә, илде күтәргән, халыкты, милләтте күтәргән, мына ошондый халыктың бер өлеше, иң актив ирләр өлеше, яшь ирләр өлеше. Бөтәһе 40 кешеһе, 40 вәкиле шуларның аракы эсеп әрәм булып калгандар. Был бәлә түгелмени? Әлбиттә, был бик зур бәлә. Буны күрмәү, күзне йому, ул үзебезне алдау була. Ул ялгынлык. Без бу эшкә асык күзләр менән карап, ең һәлганып бүгендән көрәш башларга тиешбез. Мин бик нык кыланам, быелгы елда 2019 елда эскелеккә каршы ел дип игълан иткәннәр. Бик кыланам. Чөнки авылдар, калалар эскелектән яфасига һәм кешеләр мәхшәр булып үләләр. Кешеләр йыелып тупланып үләләр. Күпме генә кеше, буна кешеләрне карайм, бүген көндә улар картайып үлмәйләр. Улар күп осракта шул аракы эсеп, авырып, бер хәлгә эләгеп үлеп куялар. Моны алайык авылдарды. Проблемалы гаиләләр күп. Күрәбез, балалары ас йөрөй, балалары киенмәгән, балалары мәктәпкә килмәй. Һәм ул эскечләр гаиләһендә үскән балаларның киләсәге лә юк. Улар чөнки тиешле тәрбия алмайлар, тиешле итеп ашай белмәйләр, тиешле итеп дәрес эшләп, укып, мәгърифәт алмай, улар да хынык кешеләр булып үсәләр. Бер куркак, надан, кешеләр менән мөгамәләт кура белмәгән һәм потенциаль алкоголиктар булып үсәләр. Без акыллы кешеләр буларак, был куркыныч эшкә бүгенге көндән хугыш игълан итәргә тиешбез. Без моны мисалдан гына әйтәм, безнең авылда бер вакыт катындар шураһы эшләгәйне, җенсовет. Һәм уларның төп максаты шул эскән гаиләләргә ярдәм итү иде. Барып, эскән катынды сыгарып, уңа нәсихәттәр итеп, кызартып уларны, оятка калдырып, нәсихәттәр әйтеп, уларны эскәнән ташлата торганнарны. Ирләргә кәңәшләр биреп, уларга йөзләренә кыл сыгарганса әрләп, уларны да эскәнән ташлата торганнарны. Һәм бер вакытта булды, эскән гаиләләр дә калманы безнең авылда.
Әмма ниңәлер бер вакыт үтеп был Женсовет та эшләүдән туктаны һәм икенчеләр дә көрәштә туктаттылар был хәлдән. Был эшләре тергезер кирәк. Имамдар, хатындар, акыллы ирләр, ул мона сход граждан тиләр авылда, сход авылдар йыелып был эскеселеккә каршы көрәш игълан итәргә тиештәр. Һәм бүген көндә тагы бер кызык кына мисал. Чөнки эсәләр кешеләр һәм уйлап та куймайдар нимә эскәндәрен. Бүген көндә күренеп тора, безнең илдә бойдайды шундый күләмдә барлыкка килтермәйләр, тапмайдар, урмайдар. Бойдайдан бит инде яхшы итеп аракы эшләнә, һәйбәт, качественный, сифатлы. Әмма бүген бойдайды кайда үстергәннәрен күргәнегез бар. Бу эскән аракы, теләһен инде хыра, пиволар, улар бөтә әле синтетик юл менән табылган әйберләр. Яки мона гуңгы мәгълүматлар бар, буны Китайдан алып киләләр, кешеләрнең калдыктарынан, мона канализациянан алган калдыктарынан эшләйдәр. Һәм безнең илгә кертәләр. Ә безнең кешеләр барган булалар, магазиннан кыланып, "О, мона һәйбәт магазинный аракы алдым, мона әйдә утырып байрам итеп берәйек" диләр. Һәм эсәләр кешеләрнең шул тидәктәре, шул тидәктән генә эшләнелгән аракы. Шуннан аптырайлар, нигә минем башым авырта, нигә мин авырыйм, нигә нарколог кирәк, нигә больницада ятып сыгалар. Кардәшләр, милләттәшләр, уйланыр кирәк. Һәм катгый рәвештә без тыярга тиешбез. Аракы хатлыуны, теләһенде фанфурик, боярышник, теләһенде. Яшьләрне хаклап алып карарга тиешбез. Киләсәк буынды хаклап калырга тиешбез. Үзебезне хакларга тиешбез. Бу шайтандың исемлегеннән кешеләрне яфалап калырга тиешбез. Бу проблема иң мөһим проблемаларның бере. Таштар кирәк бу куркыныч эшләр белән шөгыльләнүбез. Һәм тик кенә ултырмас кирәк, кулда алып. Кемдер килә, ярдәм итә, эскелек бөтә, тагыла нимәгә әйтеп. Әгәр дә без үзебез туктатмасак, бу эскелек бер касан да бетмәй. Һәм етем калган балалардан һәм тул калган катындар яки тул калган ирләрнең бу проблемалар безнең елкәлә. Без калырга тиеш түгел, без битараф булып. Шуның өчен мин бөтәгезгә мөрәҗәгать итәм, бөтәгезгә өндәйм, бергәләшеп бу аракыга, эскеселеккә каршы яу башларга, бөтерергә бу нимәне. Безнең халык яки без аракыны бөтерәбез, яки аракы безнең халыкты булай да бөтереп килә уже. Бөтереп килә бик нәтиҗәле итеп. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.